Каршы алалар мине. Ай-ай-ай! Ай, кызлары, ай, балаларым! Килдек сезгә ераклардан, кап-кара урманнардан, йөрелмәгән юллардан, кунак булып килдек сезгә чыршы ачылышына. Бер, ике, өч, егет! Әйдәгез бергәләп! Бергәләп! Ике, өч! Чыршы! Бүген бездә Бәркәтә авыл мәдәният йорты каршында үзәк чыршыны ачу тантанасы. Менә шушы матурлыкны безгә көн-төн үзләренең хезмәтләрен, вакытларын сарыф итмичә ярдәм иткән авылдашларыбызга, Биккулов Ралифка, Ахметзянов Ринатка, Кашапов Раилгә, авыл мәдәният йорты эшчеләренә, Мингазова Рамилә апага һәм дә инде кем дә булышты, барысына да бик зур рәхмәт әйтәбез. Бу бит инде кышкы матурлык үзебезнең балаларыбыз өчен. Бары тик матур булса, авылыбыз яшәп, гөрләп тора. Бар да менә шулай матурлык белән үтсен иде бүгенге кичә. Безнең инде алдагы сигезенә хәтле программабыз безнең язып эленгән. Балалар өчен дә, өлкәннәр өчен дә һәр көнне бәйрәм дәвам итә. Безнең 25-ннән тотына сигезенә хәтле безнең өчәр мероприятиебез язылган. Безнең инде ул мероприятиеләр, мастер-класслар, анда өлкәннәр, инвалидлар бәйрәме уздырабыз әле без, юлкысы, карлар юлкысы, һәм дә балалар юлкысы, болары аерым иманлы юлкылар үтәләр инде. Һәм һәр көнне клубыбыз, мәдәният йортыбыз ачык, гөрләп тора. Бөтен семьяга Яңа ел безгә алып килсен. Барыгызны да яңа белән, Яңа ел белән. Рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт. Кызым, Бабай, әйдә безне биетеп кертик. Әйе, әйдә, Менә бу тантананы оештыруда катнашкан барлык авылдашларга, булышкан авылдашларга әйтәсе килә, бик зур рәхмәт сезгә. Шулай бер-беребезне поддержать итеп иткәндә генә безнең авыл яшәячәк, безнең авыл матур булачак. И тагын бер мәртәбә сезне якынлашып килүче Яңа еллар белән. Алмаларым тыела салкын җиргә, тотып аласылар килә, иртәрәк дия-дия. Әле генә кергән идем шау чәчәкле ялларга, гөл чәчәкләр куерады, әйләнделәр алмага. Әле генә кергән идем шау чәчәкле